Кадерле әниләр, нәнәйләр, хөрмәтле кызлар, шын күңелдән сезнең барчагызны да Уфадагы Нур Татар дәүләт театры исеменнән яз бәйрәме 8 март белән кайнар котлыйбыз. Яз, яшәү, гүзәллек һәм хатын-кыз чынлап та бер-берсенә тиңдәш төшенчәләр. Тормышыбызның яме дә, матурлыгы да сезнең кулларыгыз белән коела, хөрмәтле ханымнар. Сездә без юлдаш, терәк, илһам табабыз. Сезнең белән сокланабыз, горурланабыз. Күп эшләребезне, гамәлләребезне сезнең өчен башкарабыз. Хатын-кыз чынлап та искиткеч зур көчкә ия. Безнең Нур театрының шишмә башында да горур Сәхибҗамал туташ тора бит. Ирләр базнат итмәс эшне башкарып чыга. Уфада беренче тапкыр татар театры оештыра. Шул түгелме каһарманлык. Иншалла, милләтебездә шундый горурланырлык затлар бихисап. Шушы яз, матурлык бәйрәме, барлык хатын-кызларыбызга да чын бәйрәм кәефе, аллы-гөлле чәчәкләр һәм якыннарының йөрәк җылысын бүләк итсен. Гел шундый ягымлы да, көчле дә, чагу да, серле дә булып калыгыз. Ә иң мөһиме, һәр көн бәхетле булыгыз. Йөзегездән яз балкышы, елмаю нуры бер дә китмәсен. Бәйрәм белән сезне.